Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Россия төбәкләрендә алып барыла инвестицион сәясәтнең ул актуаль мәсьәләләрнең берсе эшмәкәрләргә яхшы шартлар тудыру. Татарстанда бу юнәлештә нинди эшләр алып барыла? Шуңа сөйләсәгез. Бизнес алып баруның уңайлы һәм алдан күреп булырлык шартларын тудыру. Күпчелек очракта инвестицияларны җәлеп итүгә һәм димәк инде икътисад үсешенә булышлык итә. Яңа проектлар алга үтерү буенча инде стратегик инициативалар агентлыгы белән без бу юнәлештә бик тыгыз эшлибез. Аерымча Татарстан Республикасы иң беренчеләрдән булып бик күп проектларны республикада алып барабыз. Инде без русча итеп әйткәндә наставниклар булабыз күп регионнарга, күп субъектларга инде Россиянең. Һәм бу төбәкләрдә юнәлешләрдә эшләргә масштаблы безнең 2018 елда эшләнелгән эшләр турында сөйләсәк, безнең аерым игътибарга төзелеш өлкәсе җәлеп итә инде. Безнең электр, газ һәм су белән тәэмин итү челтәрләренә тоташтыру аерым юнәлеш булып тора. Һәм җир кишәлекләренә милек хокукын теркәү һәм кадастр исәбенә кую өлкәсенең процедуралары бик күп бу юнәлешләрдә эшмәкәрләргә булышлык итәргә һәм төрле безнең җиңеллекләр тудыру безнең максат булды инде 2018 елда. Без бит республика ил күләм инвестицион климат торышы рейтингы нәтиҗәләре буенча лидерлар эшлегендә 2018 Санкт-Петербургта, 2018 елда әйтелгәне уның турында без лидер булуга карамастан барыбер эшне дәвам иттек һәм берничә шушы зур юнәлештә эшләр эшләнелде инде 2018 елда. Күп кенә хезмәтләр безнең хәзер муниципаль хезмәтләре, алар электрон форматта тәкъдим ителәләр. Менә аларны оптимальләштерү өлкәсендә нинди уңай нәтиҗәләргә ирештегез? Монда безнең Татарстан Республикасының дәүләт хезмәтләре һәм муниципаль хезмәтләре порталы бар, услуги.татарстан дигән портал, аны барыбызда беләбез. Анда бизнес өчен дигән аерым бер бит булдырдылар. Элек бөтенесе дә бизнес өчен дә һәм безнең өчен гражданнар өчен дә бер урында бөтенесе дә тупланган иде. Хәзер аны аердылар ике аерым биткә һәм бизнес өчен дигән биттә без күрәбез бөтен нинди безнең бар хезмәтләр, дәүләт яки муниципаль хезмәтләр ниндиләре бар, алар аерым безнең бер җирдә тупланган һәм эшмәкәрләр кергәндә алар инде үзләре өчен шуннан сайлый алалар һәм ниндидер эшләрен эшли алалар. Икенче безнең бик зур юнәлеш газ бүлү челтәрләренең интерактив картасы булды 2018 елда. Интернет портал эшләнеп бетте һәм безнең эшмәкәрләр онлайн режимында газ бүлү челтәрләренә технологик тутыруштыруга бирелгән гаризаның статусын күзәтә алалар. Өченчесе инде безнең челтәр компаниясе буенча онлайн режимда хезмәтләр алу мөмкинлеге тудыру, кулланучыларга мәгълүмат бирүне арттыру буенча масштаблы эш дәвам ителде. Алар сайтларында электр челтәрләренә технологик тотыштыруга шәхси кабинет аша бирелгән гаризалар безнең 2017 елда 14%, 2018 ел буенча 75% хәмендә. Бу бик тизләтә хезмәтне
алуда эшмәкәрләр өчен һәм технологик челтәрләрне тоташтыруга хезмәтне алырга инде. Һәм аннан соң шәхси кабинетларга килгәндә безнең авырлыклар бит була инде без белмибез кая бирергә, нинди безнең анда документларны куярга. Безнең челтәр компаниясе үзләренең сайтында роликлар ясадылар, аларны аннан соң слайдлар бик күп шундый булышчылар дигән аларны эшмәкәрләргә җиңеләйтеп һәм гаризаларын электрон итеп бирергә инде. Менә бу бик шундый зур юнәлеш 2018 елда эшләнелгән инде. Татарстанның бюджеты булып тора инде инвестициялар порталы. Узган ел әлеге ресурста нинди үзгәрешләр алып барылды? Әлбәттә, инвестицион портал бик зур безнең шундый эш. Анда безнең 11 телдә мәгълүмат бирелгән. Алар булай гына тәрҗемә ителмәгән, һәрбер телгә кергәндә сез шул илнең очрашуларын күрәсез, эшмәкәрләрен, шундый чөнки чит илләр кергәндә аларга бит инде Япония, мәсәлән, Япония керсә, аңа бит инде Кытай кызык түгел. Шуңа күрә япон теленә керсәк, без япон иле турында күрәбез. Аларның эшмәкәрләре, аларның ниндидер очрашулар безнең эшмәкәрләр белән, безнең президент белән, мәсәлән, алар бөтенесе дә шул телдә һәм алар турында ясалган. Бу бик зур эш, чөнки инвесторлар алар карыйлар бит башкаларны гына түгел, үзләренә карашны, үзләренә ничек алар белән эшлиләр, алар барысы шуның өчен бик зур эш менә бу минем уйлавымча. Һәм бер тәрәзә режимында эшләр өчен бик күп әйберләр эшләнелгән безнең инвест порталда. Анда инвестицион майданчыклар, биналар, җир кишрәкләр эзләү өчен, инвесторлар өчен онлайн система дигәне эшләнелде. Аннан соң төрле критерийлар буенча дәүләт ярдәме чараларын сайлап өчен ярдәм чаралары дигән булды инде. Сервис дип атыйк инде без аны. Һәм Татарстан Республикасы президенты адресына инвестицион проектны гамәлгә ашыру нияте турында гариза җибәрер өчен дәүләт ярдәме чараларын алу мөмкинлеге өчен мәгълүмат алуга җибәрү өчен кара-каршы элемтә формалары да инвестицион порталда Татарстан Республикасының эшләнеп бетте дип әйтсәк тә була инде 2018 елда. Менә кайсы хезмәтләрдән файдалануның вакытлары кыскартылды? Монсы яхшы сорау дип әйтергә, чөнки Татарстанда дәүләт хезмәтләре һәм муниципаль хезмәтләре күрсәтү вакытын киметү буенча киң колачлы эш башкарылды. Шул рәвештә минем әйтәсем килә, муниципаль Татарстан Республикасының муниципаль берәмлекләре тарафыннан җир кишрәкләре шәһәр төзелеше планнары әзерләү һәм бирү вакыты кыскартылды. Хәзерге вакытта без карасак, ул 11 көн дәвамында гамәлгә ашырылырга мөмкин. Шул ук вакытта Россия Федерациясе шәһәр төзелеше кодексы нигезендә регламент вакыты 20 көн артмаска тиеш, 20 көннән 3 көннән артмаска тиеш. Бездә ул муниципаль берәмлекләр тарафыннан 11 көн дип, иң күбе 11 көн дип атыйк инде. Икенчесе, Татарстан Республикасында төзелешкә рөхсәт бирү буенча хезмәт күрсәтүнең фактик вакыты безнең 6 эш көнне тәшкил итә. Шулай ук Россия Федерациясе шәһәр төзелеше кодексын карасак, анда 7 эш көненнән артык булмаска тиеш. Без Татарстан 6 көн дип әйткәчтен инде, бер көнгә без тизрәк эшли алабыз Россиядән карап. Аннан соң өченчесе инде электр энергиясе челтәрләренә техник тоташу өлкәсендә.
Безнең норматив Рәсәй буенча 90 көн. Татарстанда бу былтыр безнең 49-да 4 көн, быел 20-21 көнгә без аны кадәр кимет алдык. Әлбәттә бу инде тышкы факторларны яки форс-мажор хәлләрне алмасак инде исәпкә. Аннан соң иң зур эш дип әйтсәм дөрес булыр инде, юридик затларны дәүләт теркәвенә алу. Теркәүче орган документларын тапшыру көннән башлап 3 эш көннән артмаган вакытта. Аннан соң салым хезмәтенең Россия федераль салым хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсе гамәлгә ашыра инде моны. Монда безнең бик күп эшмәкәрләргә яхшы эш башлаучы эшмәкәрләр өчен күп ясалды, чөнки алар гариза биргәндә, анда берәр нинди аларның хаталары булса, аларга җитеп бетмәсә, ниндидер берәр документны биргәндә, аларга кире кайтарыла. Булар кире бөтен үзләренең документларын куеп инде шул булган кимчелекләрен эшләп бетергәчтен алар яңа баштан тагын госпошлина түлиләр. 1 октябрьдан 2018 елда бу госпошлиналар түләмиләр. Аннан соң 1 январьдан 2019 елдан мондый электрон чаралары буенча биргәндә алар шулай ук госпошлина түләмәячәкләр. Ул госпошлина эш башлый торган эшмәкәрләр өчен барыбер финанс яктан зур дип саныйм инде мин. Ул 4000, алар ниндидер үзгәрешләр кертсәнсе 800 сум инде. Шуңа күрә берничә тапкыр биргәндә ул җыела инде финанс яктан. Менә яңа үзгәрешләр буенча инде 1 январьдан без инде моны нитәбез. Оптимизация үткәрдек дип әйтсәк тә була инде, һәм бу госпошлиналарны хәзер түләргә кирәк түгел. Юридик затларга кагылышлы яңалыклар бармы? Юридик затлар менә шул 1 январьныкы инде иң һәм алар инде сайтта Россия Федерациясының салым сайтында анда бүтән материаллар бар. Хәзер аларның излисе түгел, каян документ алырга, каян аның карарга биргәндә, гаризаны биргәндә, анда бүтәнесе дә бик шундый әзер һәм аңлашучан итеп язылган, һәм аны бүтән кеше дә үзе дә эшли ала. Бүтән түләүле консультацияларга ниләргә мөрәҗәгать итмичә. Безнең Татарстан Республикасының Иqtisад министрлыгы эшмәкәрләргә уңайлы шартлар, уңайлы общественный среда тудыру һәм аларның белемнәрен күтәрү өлкәсендәге эш алып бара. Төрле форумнар, семинарлар белән шул хакта сөйләп китсәгез иде. Узган елда бик күп эшләнде инде бу юнәлештә. Иң беренче минем 15 меңнән артык кеше катнашкан форум турында сөйлисем әйтеп китәсем килә. Бу перезагрузка һәм перезагрузка 2.0. Бу 2 зур эшкуарлык форумы уздырылды безнең Татарстанда. Менә соңгысы әйтеп китәсем килә инде, ул Казанда һәм Яршалыда параллель иттереп барды инде. Видеотрансляциялар бөтенесе дә Казанда да, Шаллыда да параллельно барды. Бик зур 2 шундый мероприятие безнең үтте. Аннан соң эш башлаучыларга шулай ук эш алып баручылар, эшкуарлар өчен кече һәм урта эшкуарлык корпорациясының 8 тренинг үтте. Монда безнең 100дән артык кеше катнашты. Булар бөтенесе дә төрле-төрлеләр булды. Мәсәлән, эшкуар әлифбасы, эшкуар әни, эшкуарлык мәктәбе дигән шушындый тренинглар үткәрелде инде бездә.
Аннан соң Татарстан Республикасында барлык муниципаль районнары һәм шәһәр округлары бизнес вәкилләре өчен төрле уздырылган кайдадыр 2 район, кайдадыр 2-3-4 район инде алар шулай итеп җыелып бизнес десант түгәрәк өстәлләре оештырылды. Аларда безнең 1000 артык эшкуарлык субъектлары катнашты. Кече һәм урта эшкуарлык субъектлары катнашты. Бик рәхмәтле булдылар һәм анда бит күп чираклы барып та җитеп булмый. Районнар бик җирак районнарда бар, шәһәрләргә, без Казанга да якын районнар бар. Шуңа күрә алар өчен бик файдалы булды. Аннан соң Алабуга, Түбән Кама, Ярчаллы, Баулы, Казан шәһәрләрендә эшкуарлык фабрикасы дип исемләнгән укыту курслары үткәрелде. Монда 600 кеше укыды безнең. Аннан соң халыкның барлык яшьтәге категориялары арасында эшкуарлык эшчәнлеген популярлаштыру максатына ирешер өчен инде безнең төрле чаралар уздырылды. Мәсәлән, Яңа ел мәктәбе ярминкәсе дип атыйк, журналистлар бәйлеге, эшкуар көне, ел эшкуары алтын йөзлек конкурсы үткәрелде. Булар бөтенесе дә эшкуарлар өчен инде. Һәм аннан соң эш барганда күп чираклы төрле сораулар барлыкка килә. Алар өчен дә без төрле дәүләт һәм муниципаль хезмәтләрен турында семинарлар үткәрдек. 13 семинар киңәшмә үткәрдек һәм 4 семинар безнең сатып алуларда катнашулар өчен, чөнки анда бик күп сораулар, бик күп регламентлар, гел ниндидер үзгәрешләр, шуңа без анда да үткәрдек семинарлар. Аларда 1000 артык эшкуарлар катнашты инде һәм алар инде белем алырга үзләренә җәлеп иттеләр инде шулай итеп. Президенттан аларга бик күп ярдәм күрсәтелгән, кече һәм урта бизнес вәкилләренә финанс ярдәме нинди күләмдә булды? Финанс якка килгәндә инде безнең монда да эш эшләдек, чөнки иң беренче сораулардан булып эшкуарлык субъектларына күпчелек чиракларда тора бит инде бу сорау безнең. Сез белгәнчә, монда безнең бердәм кредитлау үзәге бар. 2018 елның сентябрь аенда яңа бер юнәлеш ачып җибәрдек инде. Проект дип атыйк без моны. Бу безнең заем финанслауны җәлеп итүгә единый центр кредитования дип русча иттереп әйткәндә, шушы бердәм кредитлау үзәге сайтында эшкуарлык субъектлары аның белән эшли алалар инде. Алар бер җиргә бирәләр гаризаны һәм алар белән бердәм кредитлау үзәге шалтырата 24 сәгать эчендә һәм инде бөтен булган сорауларын бирәләр. Аннан соң безнең бердәм кредитлау үзәгенең специалистлары инде финанс банкларга, лизинг компанияларына шундый нинди финанс ярдәм кирәк, шунда инде алар бу гаризаларны җибәрәләр. Безнең 2018 елга озак эшләмәде, ләкин 1 миллиардтан артык сум гариза хупланды инде һәм ярдәм бирелде эшкуарлык субъектларына, кече һәм урта эшкуарлык субъектларына, алар турында сүз бара инде. Аннан моннан тыш Татарстан Республикасы гарантия фонды коммерциясыз оешмасы тарафынан гомуми 1 миллиардтан сумнан артык күләмдә 135 поручительлек бирелде. Бу гомуми иттереп алганда 3,5 миллиардтан артык сумлык заем финанслауны җәлеп итәргә мөмкинлек бирде. Аннан соң ВТБ банкы белән безнең эш эшләнде. Монда алар белән берлектә мөмкинлек күпере дигән программа гамәлгә кертелде. Аның төп өстенлекләре булып кредит заявкасын карау процессын банк тарафыннан да һәм Татарстан Республикасы эшкуарлыкка ярдәм итү фонды коммерциясыз оешмасы тарафыннан да тизләтү тора инде. Чөнки
акча бик тиз кирәк була эшкуарлык субъектларына. Анда бит инде кем беренче җитешә шул ниндидер брендинг конкуренция да инде җиңүче була бит инде аларга. Аннан соң шушы юнәлештә минем әйтәсем килә сәнәгый үсеш, авылда эшкуарлык дигән махсус продуктлар эшләнде. Авылда эшкуарлык иткән субъектлар өчен булар булды инде фермалар, ниндидер поручительлек өлешен бүләкләү буенча инде бик ташламалы ставкалар буенча бирелде инде. Бу безнең заем финанславы суммасын 70%-ка кадәр күтәрергә арттыруга инде булышты. Һәм аннан соң Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм монда инде безнең авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы коллегаларыбыз инде монда бик нык булышты. Алар гомуми 2018 елда 800 миллионнан сумлык дәүләт ярдәме күрсәтә алды. Бу бик зур авыл хуҗалыгы өчен инде һәм авыл хуҗалыгы бит инде безнең иң незащищенный дип әйтик инде аларга. Чөнки анда белеп булмый инде кайчан буламы урожай, юкмы анда. Шуңа күрә бу алар өчен бик зур булды ярдәм. Аннан соң безнең Татарстан Республикасы эшкуарга ярдәм фонды бар инде, сез белүегезчә, анда 328 миллион сумлык 200-гә якын микрозайм бирелде. Һәм шулай ук 14 эшкуар факторинг хезмәтләрен файдаланды инде. Алар менә бөтенесе дә шушлар финанс яктан эшкуарлык субъектларына ярдәм булып 2018 елда үткәрелгән булды инде безнең. Ama bizim şehirler Moskova'da Dibogay'dan isminde başlayalım tamamlandı. Yine onun neticeleri boyunca müsait alalım. Монда иң зур нәтиҗә безнең Татарстан Республикасының анда үткәрелә торган рейтинг инновацион регионнардагы инде инновацион субъектларныкы һәм безнең республика Татарстан 2нче урынга менде. 2013 елдан бирле без 3нче урында идек. Һәм 2018 ел нәтиҗәләре буенча без 2нче урынны җәлеп итә алдык. Бу безнең өчен бик зур үсеш дип әйтә алам мин, чөнки бу безгә эттәргә шундый. Андагы лидерлар Мәскәү, Санкт-Петербург, безнең беренче урында Санкт-Петербург, без Мәскәүне дә үтә алдык. Безнең бу юнәлештә эш эшләнә, чөнки бик күп анда төрле статистик күрсәтмәләр анализланды инде шушы рейтинг буенча. Шушы 2нче урынны җәлеп итәр өчен безнең анда фәнни тикшеренүләр һәм эшләнмәләрне үстерү дәрәҗәсе, анда инновациялар буенча безнең республикада эшләнелгән эштә анализланды инде. Шуңа күрә бу безнең өчен бик зур нәтиҗә Гайдар форумының дип әйтә алам. Бик күп без Татарстан турында уңайлы билгеләр ишеттек үзебезгә. Шуңа күрә бу безнең өчен бик зур юнәлеш булды. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.